Камазға отырып, президент Олабуғаға юл тұтты. Бүгін шәһәр янында М7 трассасының ір яңа юл кешулерін сынап қорадылар. 3 шақырым 700 метрға сузылған бұл юл ауыл халқының инде көптәнгі қиялы, чөнки мыңарчы тұрақ пунктларға бұрылышлар болмай толырақ. Ферюза Мәжитова. Яңа юлдан иң беренче булып, асфальтның сыйфатын Рөстәм Миңнеханов КамАЗда сынап карый. Руль артында ул үзе килде. Олабуга районындагы М7 федераль участогын төзекләндерү күптән көтелгән иде ди. Это еще было связано с большой аварийностью. Сегодня, благодаря федеральной адресной программе, благодаря поддержке Министерства транспорта Российской Федерации, ну и, конечно, Росавтодор, Волговятское управление, значит, эта проблема решена досрочно. Моңарчы менә шушыннан ерак түгел урнашкан Улы Кашык авылында яшәүчеләргә кыенга туры килгән. Әйтик, шушы трассадан сулга китү өчен алар 9 чакрым юл үтеп бурылыш ясый. Ә хәзер уңга да, сулга да юл ачык. Төзүчеләр бу араны 1 елда тәмамлый. Йөзләп кеше, 40 дәнә техника. Тәүлек буе эшлиләр. Для жителей этого района. Бу юлны без монда яшәүчеләр ихтыяҗын исәпкә алып төзедек. Моннан узучы йөк машиналары өчен дә бу актуаль мәсьәлә иде. Без төзелешне планлаштырганнан алдарак тәмамлый алдык. 3 чакрым 700 метр яңа юл, 100дән артык юл билгеләре урнаштыралар. Автобуслар өчен 4 тукталыш ясыйлар. Бу ил күләм проект нигезендә тормышка аша. Хәрәкәт янә башланды. Әлегә сынап карау өчен генә. Моңарчы 1 елга якын ябылып торган юл тантаналы рәвештә ноябрь аенда ачылачак. Олабуга районынан Ферюза Мәжитова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүгіннән Қозан юлларында 23 яңа Нефас автобуслары халыкка хезмәт күрсәтәчәк. Техникаларны зурлап, 4-нче автотранспорт оешмасына тапшырдылар. Алар барысы да экологик чиста ягулыкта, метанда йөри, икътисади яктан да отышлы. Автобуслар юлга кузгалганча аларны Рөстәм Миңнеханов та карап чыкты. Соңгы 5 елда гына Қозан автопаркы 52%-ка яңартылы. Нет никакого сомнения, что эти автобусы современные, экологические, и наш житель столицы будет доволен. 21 гасырда Татарстан нинди үсеш кичергән уңышлары һәм казанышлары турында 10 сентябрьдә Рөстәм Миңнеханов сөйләячәк. Татарстан президенты көндезге сәгать 12-дән республика телеканалларының туры эфирында һәм социаль челтәрләрдә халык биргән сорауларга җавап бирәчәк. Аларны экранда күрсәтелгән телефон номерына шалтыратып, яисә социаль челтәрләрдә юлларга мөмкин. Сораулар